Идешь? Да блин, ты уже подойдешь. Ты дурак, зачем его зовешь? Цифрлаштыру елына багышланган КВН уза беренче уйныбыз яшьләр командалары катнаша. Шуңа күрә без яшьләр уйнаган КВНда бик файдалы булыр дип өметләнеп калабыз, күңелле булыр дип өметләнеп калабыз. Команда капитаны Илдус Галимов нефтчеләрнең җомгага кадәр яшисе бар командасы составында 7 ел. Команда район чараларында 2017 елдан бирле катнаша һәм һәр чак җиңүчеләр сафында. Осталыкны даими камилләштерү, көчле команда уңышка ирешүнең төп алшартлары шулар дип саный команда капитаны. КВН веселая, как говорится, интересная. КВН кызыклы, күңелле уен. Мин монда теләп йөрим. Үз осталыгымны күрсәтәм. КВН минем өчен иң кызыклы һәм тирән эчтәлекле уен дип саныйм. Уенчыларның тапкырлыгы, заманага туры килүче юмор, шаян егет-кызлар башкаруындагы кыска театральләштерелгән тамашаларны залда утыручылар көчле алкышларга күмде. Жюри да чыгышларны югары бәяләде. Бик бу уйны яратам, монда ана өчен килдем. Шуп кешеләргә яхшылык булсын, шуп кешеләр моннан китсен. Бик яхшы, да, ялып, шуп яхшы настроениемен китсеннәр. Бүген безнең миссиябыз беренче урын алырга, үзебезне яхшы яктан, матур яктан күрсәтергә, горурланырга. Оешканлык, бер максатка тупланганлык. Команда чыгышы шуның белән көчле дә иде. Готовились очень долго. Озак итеп тырышып әзерләнделәр. Без үз чиратыбызда ярдәм күрсәттек. Бүген безнең команда әйбәт чыгыш күрсәтер дип ышанам. Команда 14,6 балл җыеп финалга чыкты. КВН уеннары сериясе алга таба да дәвам итәчәк.